Бисмиллахи ва биллахи җитте Корбан гаете. Халкыбызның күп кенә бәйетләре нәкъ менә шулай дип башлана. Ләкин без сезгә бәйет җиткерергә теләмибез. Без сезгә мөселман дөньясындагы иң зур бәйрәмнәрнең берсе булган Корбан гаете уңаеннан махсус бәйрәм чыгарылышын тәкъдим итәргә ниятлибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Исәнсез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген изге мөкаддәс бәйрәмебез Корбан гаете. Дин кардәшләребезне берләштерү, күңелләрдәге сафлык, шәфкать хисләрен яңарту көне. Бәйрәм һәр йортка, һәр гаиләгә тынычлык, сөенеч, бәрәкәт китерсен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне кунакханәбезгә чакырабыз. Бу минутларда студиябездә Төркиядән килгән хезмәттәшебез. ТРТ телерадиокомпаниясенең Төркия авазы радиосында татарча тапшырулар редакциясе җитәкчесе Сагит әфәнде Хайри. Hayırlı gün, isəmisiz. Merhabalar deyip de әйтеп koyası kildi. Evet. Siz yine bir yıllar Türkiye'de yaşıyorsunuz. Bugünkü izgi beyram Kurban гаете Müslüman elinde Türkiye'de nişegirek uzayken şu haqda beyan etip ötсәгез. Әлбәттә, Төркиядә дини бәйрәмнәргә бик зур әһәмият бирелә. Мәсәлән, быел без нәкъ 9 көн ял көн. Корбан бәйрәмендә атна ахыры белән бергә 9 көнгә. Корбан бәйрәме үзе 4 көн. 3 көн корбан чалу өчен, 4нче көн өчен кешеләргә ял итү өчен, кунакларга бару өчен, бер-берне зияратларга, менә туган томашаны күрү өчен барлыгы менә быел нәкъ 9 көн барлыкка килде. Әлбәттә, бөтен ислам дөньясына булганы кебек, бәйрәм намазы белән башлый, аннан соң корбан чалу белән дәвам итә. Корбан итен фәкыйрьләргә, күршеләргә, ихтиҗ булган кешеләргә тарату, ул бөтен ислам дөньясында булган кебек Төркиядә шулай дәвам итә. Безнең милләттәшләребез дә бит инде бар Төркиядә, Искешәһәрдә, Истанбулда, Анкарада. Алар да бу бәйрәмгә бик зур әһәмият бирә. Әйтик, Төркиянең Искешәһәр вилаятендәге татар авылы бар, Күргөек, Османия татар авылында. Алар инде бәйрәмдә Истанбулдан, башка шәһәрләрдән бөтен туган томаша белән авылда җыелалар, бәйрәм үткәрәләр. Бер яктан бәйрәм менә дуслар белән, туганнар белән очрашу мөмкинлегенә дә бирә. Шуннан да шулай. Әле яңа гына менә Төркиядә яшәүче милләттәшләребез Казанга җыелганнар. Бу башлыча Анталиядә яшәүче татарлар бугай. Ничегрәк килеп чыкты бу? Бик кызык бер вакыйга. Менә Анталиядә Коня-Алты дигән бер җирле хакимият бар. Анда чит ил кешеләре белән эшләүче махсус бер шура бар, комиссия бар. Анда инде чит ил кешеләре дә әгъза була ала, әлбәттә Төркия ватандашы булган кешеләр. Һәм менә күптән түгел быел шушы шураның комиссиясының башлыгы итеп безнең милләттәшебез сайланды, Оксана Назарова. Ул үзе татар һәм башкорт. Безнең татар башкорт безнең милләттәшебез. Һәм ул шушы вазифага билгеләнгәннән соң бик субханалла бик актив бер безнең милләттәшебез. Безнең социаль медиа аша бер игълан башлады. Анталия татарлары дигән. Аннан соң инде бөтен нәрсә үзлегеннән барлыкка килә. Демәк, анда ихтиҗ була кешеләрдә. Һәркем үз исемен, үз координатларын хәбәр итә, языша башлыйлар, очраша башлыйлар һәм ниһаять быел беренче тапкыр, тәүге тапкыр Анталиядә Сабантуй үткәрелде. Инде ул безнең өчен курорт ял итү бер урыны буларак беләбез, ләкин татарлар да яшәгән бер калага әйләнә. Бүген көндә ялгышмасам 2000 татар бар Анталиядә. Күбесенчә Татарстаннан, Башкортстаннан, Русия Федерациясының төбәкләреннән күчеп киткән без милләттәшләребез. Анда үй сатып алганнар исә безнең кызларыбыз бар, төрекләргә кияүгә чыккан кызларыбыз анда яшиләр, Анталия, Алания шәһәрләрендә. Менә аларны барысын да берләштерде, шушы Сабантуйда берләштерде. Тәүге тапкыр очраштылар, тарыштылар, адреслар белән алмаштылар. Һәм менә кызык, беркемдә килешмәгән иде Татарстанда очрашу үткәрик дип. Үзлегеннән барлыкка килде. Очраклы рәвештә игъланга карадык. Татарстанда, син дә кайда, Казанда, син дә Казанда, әйдә очрашыйк. Шунда менә шушы бик кызыклы очрашулар Оксана ханымның әйтеп барышанлыгында программа билгеле түгел. Үзлегеннән иртәгә нәрсә була? Экспром рәвештә кемдер тәкъдим итә. Әйдәгез иртәгә менә артистлар белән очрашуга барыйк. Юк, менә шунда барыйк. Үзлегеннән барлыкка килде һәм Казанда программада ялгышмасам инде радиога да бардык, журналистлар белән очрашу булды. Галискар Камал театры сәнгатьчеләреннән Фәнис әфәнде Җиһанша белән үзенә рәхмәт вакытын табып без очрашты. Казан урамнарында йөрдек.
шәйләр эчтек. Танышу дәвам итәмре Салаватның концертына да бардык. Бик зур рәхмәтләр үзләренә безгә тәкъдим иттеләр. Анда бару мөмкинлеге барлыкка килде, шашы булды. Менә бу җәмгыятькә берләшүнең бер сәбәбе дип мин әлбәттә җирсү сагыну хисләрен күрәм. Менә Төркиядә шактый еллар яшисез, Татарстанны еш искә аласызбы. Сез бит әле безнең телевидениедә эшләпкә киткән кеше. Әйе, вакытында, үз вакытында 90 елларда. Сагынасызбы? Сагыду әлбәттә менә Әле эш белән сагынып утырган эш белән вакыт юк иде, узган елга хәтле. Узган ел 10 елдан соң беренче тапкыр кайттым, 10 ел арадан соң. Менә узган ел кайтудан соң Гел кайтып торасы килә башлады. Ничектер, аны белмим, ниндер бер сагыну барлыкка килә башлады. Казан үзгәргән әлбәттә. Казан быел тагын да аеруча бәлки шушы халыкара чаралар аркасында Казан урамнары менә Казан су елгасы буе булсын, Кабан күле булсын, бик матур ясалган, искиткеч матур. Яшьләре матур, яшьләр йөри урамнарда, гашык булган яшьләр бик күп. Бик матур шундый менә тормышка мәхәббәт, тормышның матурлыгын күреп яшәүче кешеләр күп. Сәгать әфәнде, менә Төркия авазы радиосындагы татарча тапшыруларыгызда инде менә шушы күрешүләрне, шушы очрашуларны, тәэсирләрне яктыртачаксызмы, материал тупладыгызмы? Әлбәттә, бик күп материал җыелды. Бит инде монда безнең шәхси бер радиога да бардык, Булгар радиосында да журналистлар белән шашы булды. Казан кирмәнендә танылган безнең фото-журналист Рамил Гариев белән дә аның күргәзмәсендә бардык, аның белән шашы булды. Танылган рәссамнарыбыз Ирек әфәнде белән шашы булды. Мен үзлегеннән барлыкка килә бөтен бу шашулар. Әлбәттә, бу бик зур материал тупланды, җыелды. Һәм бер нәрсә искә әйтеп узасы килә. Кайбер милләттәшләребезнең тәнкыйтьләүләре бар. Бит инде бу төркемдә татарча бик камил белмәүче безнең илдәшләребез, милләттәшләребез дә бар. Инде кайбер сәбәпләр аркасында балачакта бәлки Татарстаннан читтә яшәгән, мөмкинлеге булмаган, ләкин мөһим булганы аларның теге рухы бар. Татарлыкка нәрсәдер ниндер өлеш кертергә телиләр. Һәм аларның тамырлары нәкъ менә шушында тартып кайтарган. Һәм иң мөһиме аларны читләштерү кирәкми? Кирәкми. Алар булсын. Мөмкинлек булса, һәр кем бер сүз өйрәтсәк, аларга аны өйрәнергә була, татарчаны да өйрәнергә була. Мөһим булганы омтылыш. Омтылыш аларның күңелләрен нитмәктәге дәвам итсен шул эшләргә. Менә бу сөйләшүдән соң Сәгыйть бик бер философның фикере искә төшә. Караңгылыкны сөккәнче бер шәм кабызып җибәр дигән. Нәкъ шулай, нәкъ дөрес. Нәкъ менә шул шәм кабызучыларның берсе Сәгыйть әфәнде Хайри бүген бездә кунакта иде. Без сезнең белән һәр очрашуны көтеп алабыз. Елга бер генә түгел, ешрак кайтсагыз, тагын да ныграк сөенербез. Бик зур рәхмәт сезгә дә, сезгә таңгышлар. Бәйрәм белән. Бүген студиябездә кунакта ТРТ телерадио компаниясының Төркия авазы радиосында татарча тапшырулар редакциясе җитәкчесе Сәгыйть әфәнде Хайри иде. Милләттәшләребез бөтен җирдә дә әнә шулай берлеккә һәм бердәмлеккә омтылсыннар. Манзара тапшыруының 21 август чыгарылышы, Корбан гаетенә багышланган чыгарылышы ахырына якынлашты. Без сезнең белән саубуллашабыз. Шушы бәйрәм һәммәбезнең дә күңеленә иман нуры өстәсен. Һәр гаиләгә бәрәкәт, саулык, муллык, иминлек алып килсен. Күренекле шагыйрәбез Сәлисә Гәрәева булай дип яза: "Я Раббым, ни кичерсә гавам, миңа да шул. Артыгын да бирмә, кимен дә. Чит җирләрдә мине түбәнсетмә, һәм килмешәк итмә илемдә. Үз илебездә шатлык, куаныш белән, гамәл, гыйбадәт белән яшәргә насыйп булсын, тәкъвалыгыбыз артсын һәм ишәйсен иде. Исән-имин булыгыз."